Фәния Габидуллина. Яшьлек хатасы. Бер җәйне Илсөяр дә кызы белән бергә ял итәргә булды. Улы кайткан сайын авылда сагындыра. Бер каяда чыгып йөрмәсә дә, Илсөярның кайту хәбәре авылга тиз тарала. Дуслары, сабакташлары аны күрергә килә. Төрле хәбәрләр, яңалыклар сөйләп китәләр. Тик Илдар турында гына ләммим. Илсөяр үзе дә башлап сорарга кыймый. Кызының авылны яратуын, кичке уеннарда, сабантуйларда яшьләр белән җыр-биюләрдә катнашуында, егетләр озата килүендә яшермиләр. Илсөяр бу хәбәрләрне елмаеп кына тыңлый. Әллә ни игътибар бирми. Ә менә бүген Илдариясенең кыш тоткандай кайтып керүе, әнием мине кияүгә сорыйлар дип хәбәр салуы аны бик сагайтты. Кем аның йөрәк парасын кияүгә сорый? Илсөяр янә хатирәләренә бирелде. Әле кызы бәләкәй чакта авылны бер кайтып ураган иде алар. Илдария аны таныштыр мине авыл белән дип урамга өстерәп диярлек алып чыккан иде. Шунда Илсөяр беренче тапкыр үзен ярамаган эш эшләгән кешедәй тойган иде. Йортларга күтәрелеп карарга да куркып, очраган авылдашлары белән коры гына исәнләшеп, ашыга-ашыга атлаганы әле дә исендә. Тик таныш йорт янына җиткәч, аяклары үзеннән үзе туктап калган иде. Шул чак кайдадыр укыган һәм әллә нишләп ятлап алган бер шигырь юллары хәтеренә килт итеп төшкән иде. Ничә уздым икән шушы йорт яныннан, кирфек сирпеп карарга да кыймый гына. Мәхәббәтең өчен кирәк көрәшергә дигән тәгъбир җанны хәзер кыйный гына. Кызының тәтелдәп һаман нидер сөйләве ананы уйларыннан айнытып җибәрде. Әнием, әллә мине ишетмисең дә инде? Ишетәм, диде Илсөяр ашыгып кына. Соң ишеткәч ни, туй көнен кайчанга билгеләгәнебезне әйт әле. Ник җавап бирмисең? Ризасыңмы, түгелме? Илсөяр дертләп китте. Нинди туй көне, кем өйләнә? Кызының сикергәли әнисен бөтерелдерүе тагын чынбарлыкка кайтарды. Шунда гына җитди сөйләшү кирәклеген аңлап алды ана. Кызын кулыннан тотты да, сап-сары күтәрмә идәненә барып утырды. Я, әйт инде, кем ул булачак кияүбез? Дип йомшак кына сорау бирде. Соң, шуны да белмисеңме? Әбием әйтмәдеме ни? Инде ничә ел дуслашып йөрибез. Мәскәүгә дә хатлар яза. Танышкач та исемен сиңа әйткән идемле. Син көлеп андый исем кушмыйларла дигән идең. Сөяргөл аның исеме. Ул туганда ук әнисе вафат булган. Әтисе кушкан бу исемне. Яшьлегендә яраткан кызы белән хатынының исемен берләштергән дә Сөяргөл барлыкка килгән. Улын ялгызы тәрбияләгән. Матур исем бит. Илсөяр тагын дертләп китте. Яшьлегендә яраткан кызының исеме? Шул кадәр яратты микәнни? Кем булыр ул? Әллә... Һәм кызыннан дулкынлануын көчкә яшереп, күңелендәге шик-шөбһәне сиздермәслек итеп, әтисе кем соң дип сорады. Илдар, Сөяргөл Илдарович. Илсөярның йөрәгенә хәнҗәр кададылармы ни? Шәншеп авыртырга кереште. Илдар. Димәк, Сөяр аның исеменең яртысы. Ул да бит Илдарга якын булсын өчен кызына Илдария кушкан иде. Карале. Бер үк уйда яшәгәннәр бит. Кызы тагын ниләр сөйләгәндер, Илсөяр аны бөтенләй ишетмәде. Колагы томаланды, күз аллары караңгыланды. Илдарның хатыны үлгән димәк. Башкача өйләнмәде дә микән? Менә ни өчен аның турында миңа беркем бер сүз әйтми. Әнисе дә авыл хәлләрен сорашканда өйрәтеннән сөйләп килә дә Илдарларны урап уза. Хикмәт менә нидә икән? Илдарның ялгызлыгын әйтеп, минем күңелемне урыныннан куптарырмын дип курыккандыр инде. Илсөярның күңеле бер кайчанда урынына утырганы юк. Ул һәр вакыт Илдар турында уйлый. Менә 20 елдан артык инде һәр эше, һәр гамәле турында күңеленнән аның белән серләшә, киңәш сорый. Өйләнүе турында ишеткәч, әллә күпме төннәр йоклый алмый саташып чыкты. Бик бәхетледер кебек иде аның Илдары. Шуңа да аның турында сорашырга курыкты. Бәхетеннән көнләшермен диде микән? Яшьли сөйгән ярының ялгызы гына бала үстерүендә үзен гаепле санады Илсөяр. Бу хискә кызының хәбәре дә кушылды. Менә бит язмыш нишләтә. Бердән бер кызы
нәкъ аның улы белән йөрсен әле. Йөрү генәме? Өйләнешү турында вәгъдәләшкәннәр. Инде нишләргә? Ничек аңлатырга кызына бу дуслыкның, бу туйның мөмкин түгеллеген? Ни өчен мөмкин түгел? Менә шундый капма каршы уйлар кайнашты аның башында. Илдары белә микән улының кем кызына өйләнергә җыенуын? Кулыннан эш төште Илсиярның. Уйлары гел Илдар, Илдария, Сөяргөлдә булды. Бу хәлдән чыгу юлларын эзләде. Көн артыннан көн үтте, тик бер генә дә аны карарга килә алмады ана. Әнисе белән дә ачылып сөйләшмәде. Аның ни әйтерен, Илсиярны битәрләячәген белгәнгәдер, әнисенә сүз катарга курыкты. Кызына да серне шишмәде. Күңелен кайтарудан, Сөяргөлнең әтисен ташлап киткән кешенең ул икәнен белсә, күрә алмый башлар дип шүрләде. Яшьләрнең дуслыгын хуплады да сыман. Начар кеше баласы белән йөрмә бит кызы. Улы Илдарга охшаса, менә дигән кияү булачак. Шулай ике ут арасында йөри торгач, китәр вакыты да җитте Илсиярның. Барысын да язмышка тапшырып, вакыт күрсәтер әле, кызының укуын бетерәсе бар дип, Мәскәүгә китте ана. Илдария авылда калды. Бик җитдиләнеп кайтты кызы авылдан. Ана кызына карап, әллә ниләргә юрады. Егете белән ачуланышканмы, әллә бер хәл булганмы? Җаен туры китереп сүз дә катып карады, тик кызы ачылып китмәде. Кәефе юклыгын укуындагы авырлыкларга сылтады. Быел диплом алачак, шуңа бик җитдидер кызы. Узак та үтми, Илсияр исеменә авылдан хат килде. Таныш хәрефләр. Йөрәге жу итте Илсиярның. Илдардан бит бу. Кабаланып ачты да үз бүлмәсенә кереп укый башлады. Матур итеп исәнлек саулык сорашканнан соң, Илдария белән Сөяргөлнең өйләнешергә карар итүләре, үзенең ризалыгын бирүе хакында язган. Иң ахырдан безнең яшьлек хатабызны балаларыбыз төзәтә. Зинһар каршы төшмә дип куйган. Эсселе суыклы булып китте Илсияргә. Димәк, Илдар белгән улының кем кызы белән йөргәнен. Илдария белә микән соң әнисе белән егетенең әтисе арасындагы мәхәббәтне?